Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Геройларның доны мәңгелек мемориаль комплекста Ватан геройлары көне билгеләп үтелде. Укытучы 2-нче әни ел. Ошык дәресләрдә остазлар уңышлы алымнар күрсәтә. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. МХО зонасыннан райондашыбыз кыска вакытлы ялга кайтты. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районда ел укытучысы конкурсының муниципаль этабы бара. Һөнәри осталык бәйгесендә 2 дистәдән артык мөгаллим катнаша. Укытучылар иң уңышлы алымнарын ошык дәресләрдә күрсәтәләр, анализ ясыйлар. Педагогик әңгәмәдә үзләренең белемнәрен сыныйлар. Ел укытучысы һөнәри бәйгесе ел сайын иҗади эшләүче педагогларны ачыклау, аларга ярдәм итү һәм бүләкләү, укытучыларның абруен күтәрү, иң яхшы мөгаллимнәрнең педагогик тәҗрибәсен тарату максатыннан үткәрелә. Быел инде конкурс ул үзгәрәк, чөнки аның конкурсный испытание дип әйтгәндә, урысча итеп әйткәндә, аларда бераз үзгәрешләр бар. Элек инде анда тәрбия сәгате, дәрес күрсәтелсә, мастер-класс булса, быел инде дәрес һәм педагогик әңгәмә. Һәм инде тагы шуны әйтеп үтәсе килә, бик күп яшьләр катнаша быел. Менә бусы безнең өчен зур сөенеч һәм аларның дәресләре әле 3 генә ел, 2 генә ел эшләүләренә дә карамастан бик матур һәм методик яктан бик дөрес итеп оештырылган. Динара Гайсарова Мөслим кызы әле быел гына Мөслим гимназиясендә тарих укытучысы булып эшли башлады. Безнең яшь укытучы гранты иясе. Ул көчен педагогик дебют номинациясендә сынап карарга уйлаган. Работа с детьми мне она всегда нравилась. Мне очень нравится взаимодействовать с ними, находить общий язык. Наоборот, я получаю удовольствие от этой работы. Я, получается, в учителе года участвую в первый раз. Поэтому для меня были определенные сложности, конечно же, со структурой данного мероприятия, потому что имеются строго ограниченные временные рамки, 25 минут. Именно основная сложность была в этом. А так, подготовка материала тоже очень интересный процесс. Из-за того, что я сама люблю историю и люблю различные форматы, то есть подготовка материала сложности не вызвала. Һөнәри бәйге мәктәптә озак еллар эшләгән укытучылар өчен дә бер төрле сынау, фикер туплау, методик осталыкны чарлау, тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы булып тора. Мин үземнең 18 ел эшләвәрендә 3нче тапкыр катнашам. Быелгы катнашуым инде минем үземгә җиңелрәк дип уйлыйм, чөнки инде опыт килә. Һәм ни өчен мин катнашам, үз теләгем белән катнаштым. Ул үземнең русча әйткәндә саморазвитие, утверждение своих возможностей, һәм шунлыктан да чит балалар белән эшләп карау, үзеңне күрсәтү һәм профессиональ яктан алга бару дип уйлыйм. Ел укытучысы бәйгесенең муниципаль этабында катнашу укытучы өчен генә түгел, ул укыткан мәктәп өчен дә зур мәртәбә. Биредә сынатмау һәр педагогик коллективның бурычы, ә иҗади укытучы мәктәпнең зур табышы. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2024 елда республикабыз рәисе Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән Татарстанда төгәл фәннәрне популярлаштыру максатын күз алдында тоткан физика, математика алгарышы исемле масштаблы проектка старт бирелгән иде. Ул Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы Иннополис университеты белән берлектә гамәлгә ашырыла. Әлеге проект кысаларында Мөслим гимназиясендә районның биология, математика, физика һәм информатика укытучылары, мәктәп директорлары өчен Казан Федераль университетының югары педагогик осталык мәктәбе җитәкчелеге һәм мөгаллимнәре катнашында семинар, стажировка узды. Мөгаллимнәр алдына функциональ грамоталыкны үстерү, укучыларның белемен халыкара дәрәҗәдә югары күтәрү бурычы куелган. Бу эшнең Мөслим районында ничек оештырылуы белән танышырга, шул ук вакытта укытучыларга методик ярдәм күрсәтергә Казан Федераль университетының югары педагогик осталык мәктәбе җитәкчелеге һәм мөгаллимнәре килде. Бала үзенең мәктәптәге булган гомерендә бер 10 меңнән артык дәресләрдә була. Шул 10 меңнән артык дәресләрнең һәрберсендә әгәр дә ул алган белемнәрен тормышта кулланырга өйрәнми икән, бу гомер юкка үтте дигән сүз. Шуңа күрә менә шушы бала гомерен мәктәптә укыган
сарыф иткән кешеләрен бушка булмасын өчен, аны алган белемен тормышта, һәрбер белемне тормышның төрле тармакларында, гаиләдәме, эштәме, социаль мөнәсәбәттәме, шунда кулланырга өйрәтергә кирәк. Дәресләрдә табигый фәнни һәм математик грамоталыкны формалаштыру дип исемләнгән әлеге чарада гимназия укытучылары ачык дәресләр күрсәтте. Biz bugünkü seminarda funksional grammatılıkны үстерү юнәлешендә дәресләр карарга килдек. Бүген без физика, биология һәм математика фәннәреннән дәресләр караячакбыз. Тәҗрибәм зур булуга карамастан, мин әле үземнең хезмәттәшләремдән үземә кирәкле белемнәрне алачакмын. Семинарда катнашучыларга физика-математика алгарышы проектын тормышка ашыруда дәрестән тыш эшчәнлекне оештыру тәҗрибәсе дә тәкъдим ителде. Гаҗәеп фән дөньясы дип исемләнгән интерактив күргәзмәдә кызыклы биремнәр шишәргә, түгәрәкләр эшчәнлеге белән танышырга мөмкин иде. Күрсәткән ачык дәресләр мисалында алар инде яңа укыту методикаларын куллану буенча инде безгә күрсәтмәләр бирәчәкләр һәм инде әлеге методикаларны кулланып инде укыту процессына бик файдалы булыр дип ышанып каласы килә һәм инде укытучылар гада бу шар һәм инде балаларның, укучыларның белемнәрен арттыруга бер этәргеч булып торыр дип ышанып калабыз. Семинар ахырында мөгаллимнәр дәресләргә анализ ясадылар. КФУның югары педагогик осталык мәктәбе укытучылары мөслим мөгаллимнәренә методик киңәшләрен бирделәр. Алдагы эшчәнлеккә яңа бурычлар куелды. Гөлнар Җәелова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 9 декабрда Ватан геройлары көне билгеләп үтелде. Сугышчан һәм хезмәткә Дон мемориаль комплексында узган тантаналы чарада райондашларыбыз Батыр райондашларыбызны искә алды. Чарада район җитәкчелеге, Афган һәм локаль сугышлар ветераннары, махсус хәрби операциядә катнашучы вакытлыча юлга кайткан егетләр, махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булганнарның якыннары, район җитәкчелеге һәм мәктәп укучылары катнашты. Сугышчан һәм хезмәткәдан мемориаль комплексында узган Ватан геройларын искә алу көнендә райондашларыбыз барлык батыр райондашларыбызны искә алдылар. Чарада район җитәкчелеге, Афган һәм локаль сугышлар ветераннары, махсус хәрби операциядән катнашып, бүгенге көндә вакытлыча ялда булучылар, хәрби операциядә батырларча һәлак булганнарның якыннары, район җәмәгатьчелеге һәм мәктәп укучылары катнашты. Туган җирдә үскәндә монда биргән тәрбия, гореф-гадәтләр, дин, мәктәптә биргән белемнәр, дуслар биргән, әти-әни биргән белем, әби-бабай биргән белем, инде тәрбия, алар инде безнең геройларыбызны ясыйлар, тәрбиялиләр һәм инде вакыт җиткәндә һичшиксез кем генә булмасын, илебез чакыра икән, инде безнең егетләребез, кызларыбыз бөтенебез дә һәрвакыт әзер. Альберт Хужин һәм Дачин Гасанов махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган бер төркем егетләрнең якыннарына батырлык өчен медальләрен, Агромастер җитештерү компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламовка хәрби частның рәхмәт хатын һәм медаль тапшырдылар. Актив волонтерларга һәм махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм илтүдә катнашучыларга төрле хәрби частлар җитәкчелегенең рәхмәт хатлары һәм медальләре бирелде. Чарада чыгыш ясаучылар да Ватан геройлары көненең истәлекле һәм бу көннең зур мәгънәгә ия булуын билгеләп үттеләр. Туган җиребездә һәр чак тынычлык, иминлек, хөкемсез иде. Барыгызга рәхәт, муллык телим. Геройларыбыз биргән сукмаклардан горурлык хисләре белән алга атлыйк, исемнәрен онытмыйк. Яшь буыннар алдында аларның кылган игелекле, батырлык әмәлләрен маяк итеп күрсәтик. Чарада катнашучылар яу кырында һәлак булучыларны, аннан кайтып мәрхүм булган батыр якташларыбызны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Батырлар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстанда махсус хәрби операциядә катнашу пилотсыз очкычлар гаскәрләрендә хезмәт итү өчен контракт төзү дәвам итә. Үзәк хәрби округта пилотсыз очучы системалар полк формалашкан. Бүгенге көндә полкны киңәйтү, яңа вазифалар кертү эше бара. Гражданнарны әлеге гаскәрләрдә хезмәт итәргә чакыралар. Шул хакта толырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Мөслим районына эш сәфәре белән килгән Казанның 1-нче разряд контракт нигезендә хәрби хезмәткә сайлап алу пункты башлаган Андрей Козлов бу хакта аңлатма бирде. Мы сейчас начинаем отбор в Татарстане. Впервые это
история продвигается с подготовкой обязательно. Данные подразделения это, соответственно, не танковые, не пехотные войска, это конкретно войска, которые занимаются только управлением беспилотными системами и применение их, соответственно, в условиях специальной военной операции. Заключается контракт от 1 года и более с возможностью увольнения с военной службы. Контракт не продлевается автоматически. Россия Федерациясы оборона министрлыгы билгеләгән шартлар нигезендә контракт 1 елга һәм аннан да озаграк вакытка төзелә ала. Контракт нигезендә хәрби бары тик пилотсыз системалар белән эшләүче бүлекчеләрдә генә хезмәт итә ала. Бу гаскәрләргә 45 яшькә кадәр гражданнар гына алына. То, что они будут проходить военную службу в течение года, это есть обязательная гарантия, то, что они будут только служить именно там. И они не будут перекидываться в другие подразделения, будут проходить службу там, куда пришли, обучаться и работать в системе беспилотников. Приветствуется, если есть техническое образование или люди увлекались электроникой. Это очень приветствуется и способствует обучению. Республикада контракт төзергә теләк белдерүчеләр арасында хатын-кызлар да юк түгел. Бүген Россия Федерациясы оборона министрлыгы пилотсыз очкычлар гаскәрләрендә хезмәт итәргә теләк белдергән хатын-кызлар өчен дә яңа вазифалар булдыру мөмкинлеген карый. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ойдар Фәсхиев махсус хәрби операция зонасына 2024 елның 1 мартында контракт төзеп кеткән иде. Бу атнада ул 1 мәртәбә кыска вакытлы юлга кайтты. Ойдар белән безнең иҗат төркеме дә күреште. Ойдар улы Чакмак авылы егете, илдә булган вазгыятькә әрнеп җанына урын таба алмыйча, махсус хәрби операциягә узган елның 1 мартында контракт төзеп китәргә карар кыла ул. 1 мартта 24 елны шай уйлам да инде бардым. Күнен укымам, но соңгырада ул жата башлады инде. Мин инде мондый сугыш булыр дигән уйда яшәмәдем. Ләкин бала үзенең фикерен әйтеп чыгып китте. Без каршы килә алмыйбыз инде. Ул җиткән егет. Авыр инде, көткән кешегә дә авыр, аларга бигрәк тә авыр. Тормышның ачысын чысын күрәләр бит инде. Ләкин аның тормыштагы менә урыны шушы булгандыр дип йөрим мин. Ул инде шулай солдат булырга тиеш булгандыр дип йөрим инде. Ул бәләкәйдән үк инде рюкзагын алып чыгып китә иде, бер шешә белән бер кисәк ипине салып, 2 көн буе шунда кайдыр уйнап йөреп кайта торган иде. Баштагы чорда Ойдар взводта өлкән снайпер була. Штурмда иң беренче рәтләрдә торган егетне күрәсең, әнисенең изге дугалары гына саклап йөрткәндер. Бүгенге көндә Ойдар медицина взводында яу кырыннан яралыларны һәм һәлак булучыларны квадроцикл белән алып чыга. Алып чыгу гына түгел, беренче ярдәм дә күрсәтә. Кирәк икән уколын кадый, кирәк икән җәһәт кенә системасында куя. Телевизордан карап торабыз. Бу авыр хәлләр булганда 2 диван утырып җылап торабыз. Соңгы хәлләр. Аллаһка шөкер, исән имин кайтты. Исән сау бетереп кайтырга ясын, шул минем теләгем. Бар кешегә дәгән, райондашларга барсына дәгән исән имин күрү бәхетенә ирешсеннәр. Махсус хәрби операция зонасына 1 елга дип кенә контракт төзеп китсә дә, чит җирләрдә Ойдарның инде 2нче елы үтеп бара. Җиңү таңын аттырмыйча кайту да, артка чигенү дә юк ди Ойдар. 26 елның 1 мартында 2 ел буен. Махсус хәрби операция аргаш бүтән искә төшә инде, әтәниләрдән суда ашау, даже иде тынычкан шәй утырганларында искә төшә бүтән ердә. Без көтәбез инде, без көтәбез кайчан бетәр микән дип. Махсус хәрби сөйләшәр бит нам турыда. Бүтән кеше көтә инде. Без генә түгел, противник та көтә инде кайчан беткән. Ойдарның кайтуын, хәбәргә чыгуын әти-әнисе дә очрашып йөргән Кызыландышта зарыгып көтә. Исән-сау әйләнеп кайтып, гөрләтеп туй үткәрергә уйлый яшьләр. Аларның китү буенча бер атна калган иде. Безгә әйткән, әниләре тоже белмәгән иде. Гвардип калган идек. Нитмәде. Но үзе буенча хотел инде китәргә инде. 3 ел йөрибез, кайтуын көтәбез. Кайткач инде өйләнеш буенча инде никах. Әтиләр дә, әниләр дә көтәләр. Махсус хәрби операция зонасында хәрби задание үтәгәндә Ойдар 5 мәртәбә яраланган. Госпитальләрдә дәваланып, кабаттан яу кырына озатылган. Күрсәткән батырлыгы өчен За отвагу медале белән бүләкләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Күннәр суытып, жер өстен қор қоплап өлгірмәсә дә, жай бойына тырышып үстірген молларын, қыш құртын тезірек орнаштырға тырыша ол кішісі. Туғаш ауылында ғұмыр етуші Ойгүл һәм Рүзәл Хафизовлар да бұл күннәрдә қозымәләре гірлей. Хафизовлар жерлікте өз ояқларына нықлап басып тұрушы қышшыларының бірсі. Үз эшләрен алар 2015 елда 1000 бош қоз белән башлап җибәргәннәр иде. Бүген алар бу санны 3000-га җиткерде. Бу ел без 3000 бош қоз асрадык. Авыл кешеләренә эш предлагать итәбез дә. Теләгән кеше килеп эшләй. Қозны төрле вариантларда сатабыз. Свежий килештә китә, кокланган килештә китәләр. Копченый варианты бик хәзер модага керде. Шулай ук мариновать итеп сатабыз. Қоз өмәләрендә вакытлыча эш урыннары да булдырыла. Авыл кешесенә дә уңай, кышчыларның да эшләре туктап тормый дигән сүз. Кышчылык юнәлеше авыл кешесе өчен ят булмаса да, шәһәр кызы Ойгөлнең авылга кияүгә чыгып, бу эшнең бөтен эшкәлекләрен белеп эшләүе сокландыра. Бер эштән дә куркып тормыйча, ире белән бергәләп үз дөньяларын, мул тормышларын булдырганнар. Козны әле бу ел гына 3000 итеп алып карадык. Әле 1000 баш кына асырыр идек. Ошарга, козларга үзебезнең фермерлардан алабыз. Туган елга граф фермасыннан в основном. Хафизовлар үз эшләрен хәләл кешеләре белән дәүләттән бернинди ярдәм һәм субсидия алмыйча башлап җибәргән. Бәбкәләрне алар иртә яздан фермер Ирек Хамадишиннан озыкны җирлектәге фермерлардан сатып алалар. Пешкән бодай, бәрәңге, фураж ашап үскән козларга сорау зурдан. Аларны таза, ягъни свежий килештә коклап, тозлап, ыслап та, маринатлап та саталар. Деликатес буларак саналган коз итенә бәйрәм алдыннан сорау һәр вакыт зурдан була ди Хафизовлар. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Тыгылда авылында яшәүче Марсель Гальфановны китап сөючеләр офык артыннан офык, шук кояш китаплары авторы буларак белә. Аларда райондашыбызның соңгы елларда иҗат иткән шигырьләре тупланган. Узып баручы атнада Мөслим үзәк китапханәсендә оның яңа китабын тәкъдир итү кичәсе узды. Яңа китап язу зур хезмәт. Аны бастырып чыгару канат ярган кошны оядан очыруга тиң. Аны халыкка тәкъдир итү үзенә күрә бер имтихан. Кичәне ялгыз тупыл сагышы исемле китап авторы Марсель Гальфанов та шулай кабул итте. Гади шәкер булгачта мондай юк китаплар чыгармын дип башыма да килмәгән иде. Башта инде менә 2 шигырьләр җыйнтыгы чыгардым. Хәзер инде элегелектән мине әтиләр, әнкәйләр сөйләп килгән авылдагы кешеләрдән ишеткән, авылда булган һәм читтәрәк булган һәм булырга мөмкин булган әйберләрне җыеп язасым килеп китте. Прототиплары күбесе авылдан алынганнар. Анда уңай персонажлар да бар, тискәр персонажлар да бар. 30-нчы еллардан башлана минем әбиләр сөйләп калганы һәм шушы көнгә кадәр дип әйтик, шушы көнгә кадәр булган вакыйгалар. Шарага әдипләр, әдәбият сөюче райондашларыбыз, мәктәп укучылары, китапханәчеләр килгән иде. Әсәр белән алданрак танышу мөмкинлегенә ия булган каләм ияләре китапка үз бәясен бирде. Менә бүгенге көнгә кадәр тормыш бара киң теге Волганың ике яры күрүле бит. Менә анда барысы да бар. Өйләнешүләр, аерылулар, үлем, туу, бөтенесенә әкренле тормыш агадага. Менә без ничек яшибез шулай. Мен бу әсәрнең чыгуы белән котлыйм. Кемнәр укымаган, кемнәр кулына тотып карамаган, сез кабаттан укып карарсыз бу әйберне. Билгеле анда теге сюжетта 1-2 бит сайын, 3 бит сайын үзгәрә торган түгел. Аның теле бар. Шушы тел безне йөртергә тиеш. Роман халкыбыз мирасы нәшриятында 300 дәнә тираж белән басылган. Бер гасырга сыган вакыйгалар 21 бүлектә бирелә. Һәрберсе тирән мәгънә салынган халыкчан шигъри эпиграф белән башлана. Марсель абый аларны да үзе иҗат иткән. Китапка тышлык рәсемен, иллюстрацияне райондашыбыз Эльмира Галиева ясаган. Мин дә Тойгылда авылының китапханәче буларак Марсель абыйның бу китабын яшьләргә дә, олыларга да, өлкән буынга да тәкъдим итәр идем. Чөнки анда яшьлек, мәхәббәт, тормыш юлы һәм инде безнең авылның тарихы чагылган дип тә әйтәсем килә. Бу инде безнең өчен бик мөһим.
Чарада китапхана хезмәткәрләре әсәрдән өзекләр укыды. Рөстәм Гыйльфанов башкаруында Марсель абый иҗат иткән җырлар, шигырьләр яңгырады. Моннан 15 ел элек миңа әйтсәләр, әтиең моннан соң роман чыгара дип мин бәлки ышанмаганда булыр идем, бик гаҗәпләнгән булыр идем, ләкин менә шул көн килеп җитте. 2 шигырь китабыннан соң аның менә үзенең балачагына, үзенең авылда яшәгән тормышына, гомумән безнең нәселгә дип әйтсәң дә була, нигезләнгән шушындый матур китабы чыкты. Мин үзем инде китапны укып чыктым һәм хәйран калдым. Менә хәзер бик безнең кешеләр үзләренең шаҗарәләрен ясыйлар, нәсел-нәсибәләрен ничектер искә төшереп, аларны барлыйлар әйме. Менә бу китап, менә шушы барлык барлауларны үзенә керткән, шундый матур бер истәлек дип әйтәсем килә мин. Әйтелгән онытыла, язылган мәңгегә кала. Иҗат уты белән янган талантлы якташыбызның каләм көче артып, китап укучыларны яңа әсәрләре белән сөендерер дип ышанабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Үз коллары белән моторлык тудыручы райондашларыбыз әз түгел. Михайловка авылында гомер итүче Эльвира Фәсхиева да гади генә гипстан әллә нинди фигуралар, берсеннән-берсе матур образлар тудыра. Толарак алдагы сюжетыбызда. Татар халкы элек-электән үзенең үзенчәлекле кул эшләре, гореф-гадәтләре белән аерылып торган. Кулдан эшләнгән әйберләр электән үк затлы булып саналды. Эльвира җитәкләгән оста куллар түгәрәгенә Михайловка мәктәбенең 3-6 сыйныфларында белем алучы 12 бала шөгыльләнә. Гипсовый фигуралар кашпо дип атала. Без моны инде теге елны башлаганык, арт-терапия ясыйм мин, менә бундай силиконовый формаларга заливать итәбез, гипсны су белән бутап, менә шундый фигуркалар чыга безнең. Буларны инде без буйбыз, акриловый краскалар белән һәм лак белән катырабыз. Моның эченә инде әйбер дә утыртырга була, солырга да була. Мондай әйберләр күп интернет магазиннарда да, но үземдә инде идеялар табып, мин үземдә ясыйм ул формаларны. Курчакларга аяк киемнәр ясаганым бар, үзем заливай итеп силикон белән. Табигый материалдан ясалган әйберләр кечкенә сувенирлар итеп эшләнгән. Гөмбә аланы да, таҗларын кыярга әзерләнгән гөлчәчәк тә, кечкенә гномнар, башка бик күп кул эшләнмәләре янында, гүзәл ханым формасында кечкенә гөл савытлары да гипсның мөгъҗизага тең шимал икәненә мәдхия укый төсле. Бу уенчыклар ясалган инде смешанный техникада, вата белән һәм гипс белән. Битләрен заливай итәбез менә мондай силиконовый формаларга. Шушлай чыга да ясыйбыз, бизибез дә инде, и шундый ялчны уенчыклар ясыйбыз. Авыл китапханәчесенең җирлектә үткәрелгән һәр чарада актив булуын, кечкенәләр һәм өлкәннәр өчен төрле мастер-класслар оештыруыннан да хәбәрдарбыз. Гипс белән эшләү арт-терапия ролендә үти. Бүген түгәрәккә йөрүчеләр чыршы уенчыклары ясау белән мәшгуль. Катнаш технология, мамык һәм гипсны кушып ясалган уенчыклар әйтерсең, менә идәнгә сикереп төшер дә йөгереп китәр төсле. Белми әйтмәгәннәр, талантка чикләр юк шул. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халыкны эштән соң ял иттерү максатында нинди генә чаралар үткәрелми. Республикабызның эстрада йолдызлары да Мөслимдә еш кунак була. Шулай да район үзешчәннәренең чыгышларын халык ныграк ярата кебек. Оешма предприятиялар арасында узган смотр конкурсының гала концерты шуңа дәлил булып тора. Авыл җирлекләре һәм оешма предприятиялар арасында узучы район смотр конкурсын халык көтеп ала. Шулай булмый ни, күреп белгән аралашкан кешеләр, үзебезнекеләр чыгыш ясый бит. Концертларга билетлар да сатуга чыгу белән алынып бетә. Күп кеше бит күңелендә инде кемдер җырлап та җырлый иде, әмма биеп тә җырлыйбыз. Сәхнәгә чыгаргандай мөмкинлекләр юк, чөнки укытучылар алар укуда, башка эшләүчеләр башка җирдә һәм инде менә шундый мөмкинлек булгач, мин уйлыйм инде аларга үзләренә дә кызыктыр бу. Аллага шөкер, Мөслимдә инде безнең мәдәниятебез бик югары дәрәҗәдә. Республика күләм чараларга да чакырып торалар, Россия күләм чараларга да чакырып торалар. Үзешчәннәр концертын үзебезнең районның бик яратып киләм, чөнки ондагы катнашкан кешеләр бөтенсе дә үзебезнеке, үз кешеләр, алар хәтта профессиональләрдән дә ныграк чыгыш ясыйлар. Без аларны бик яратып карыйбыз. Быелгы смотр конкурс ватанны саклаучылар елына багышланган иде. Ул алар шатлыгы, безнең шатлыгы, ул аларның даны, безнең дә дан ул дип аталды. Концертта Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган номерлар күп булды. Элекке еллардан аермалы буларак хастаханәдән кала башка оешмалар аерым концерт куймады. Гала концертка тизентен үтү минемчә ул җиңелрәк, чөнки кабат-кабат кием эзлисе юк, кабат-кабат әзерләнәсе юк. Кабат каушаулар юк. Шуңа карамастан да бүген инде без менә тамашачы алдында чыгыш ясыйбыз. Бераз каушата. Чыннан да бу концерт матур узар дип
өметләнеп калам. Оешмалар елда куя торган концерт традициясе бик матур. Без инде зур концертыбызны куйдык айрым. Аңа да дулкынландым бик хәтта. Онытылганы өчен берничә ел куелмаганы. Ногалы концертта катнашуансы айрым дулкынландыра. Чөнки җаваплык көчлерәк. Чөнки уже гала концерт уже итоги. Безнең инде 2 номерыбыз бүген концертта катнаша. Без инде ансамбль белән һәм бию номеры белән чыгыш ясыйбыз. Һәм инде быел безгә менә шушлай иттереп оештыру үзебезгә вакыт тыгынлыгын исәпкә алганда бик кулай. Мондый концертлар алар күңелгә бик хуш килә инде, чөнки кемнең нәрсәгә сәләтле икәнен күрәсең, башка оешмаларның ничек итеп катнашуларын, нинди номерлар белән чыгыш ясауларын күрергә була. Бу концерттан әлбәттә без ләззәтләнү алдык. Безгә кабатлаулар бик нык ошады. Әзрәк авыр да булды инде. Яшь укытучы булып беренче елым эшләдем. Смотр концертында беренче катнашуым. Укытучы буларак, үземнең профессиямда буларак, укучы булып кына аңынчы катнашканым бар иде. 35 чыгыштан торган гала концертта йөзләгән кеше чыгыш ясады. Гадәттәгечә күмәк чыгышларда ялгыз номерларда булды. Халык һәр чыгышны алкышларга күмде. Ә залда алма төшәрлектә урын юк иде. Смотр конкурста катнашучылар бүләкләр һәм сертификатлар алды. Гран-прига ия булган Үзе хастаханә коллективы 50 000 сумлык сертификат белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Илья Шәймиева сезнең белән сау булашып торам. Исән-имин булыгыз.